Казан Кремлендә бүген икеләтә бәйрәм мөхите. Тиздән яңа ел һәм бүген биредә елның соңгы дәүләт бүләкләрен тапшырачаклар. Дуслык орденнары, Россия президенты рәхмәте, атказанган хезмәткәр исемнәре. Барлыгы 49 кеше, алар барысы да республика үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр. Пандемия белән көрәштә алгы сафта булган табиблар, Роспотребнадзор хезмәткәрләре бүген залның түрендә. 6 табиб Татарстанның атказанган сәламәтлек саклау хезмәткәре исеменә лаек булды. Тагын 4-сенә республика президенты Татарстанның атказанган табиб исемен тапшыра. Не первый год мы ведем борьбу с коварным недугом COVID-19. Сегодня мы награждаем большую группу сотрудников медицинских учреждений и Роспотребнадзора, которые надежно стоят на защите нашего здоровья и благополучия. Соңгы 2 елда без бу яңа коронавирус шире белән көрәш алып барганда даими рәвештә сезнең ярдәмегезне тоябыз. Уртак тырышлык нәтиҗәсендә без бу авыруны таралуын киметүгә ирештек. Сабурская Сәрия Харис кызы бүләкләнде. Кешеләрне дәваларга да коронавирусның никадәр куркыныч чир булуын һәм аңа каршы күрелгән чараларның мөһим булуын аңлатырга да туры килде быел. Әлеге хезмәте өчен республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Сәрия Сабурская Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Быел менә шундый зур документ әзерләдек безнең министерстволар белән һәм общественные организациялар белән ул стратегия по правам человека тагын 4 елга и 2нче елга ул бу документ эшли башлый. Шагабудинов Альберт Кашафович, Пресняков Владимир Васильевич, Минигулов Фарид Гертович. Бер төркем татарстанлылар бүген Россиянең дәүләт бүләкләрен алды. Таиф карамагындагы Казан оргсинтез заводы табигатькә зыян китерми торган поликарбонат җитештерген өчен фән һәм техник өлкәсендә хөкүмәт премиясенә лаек булган иде. Бүләкте Таиф идарәче компания җәмгыяте генераль директоры Альберт Шихабетдинов, шулай ук аның нефть химиясе буенча урынбасары Владимир Пресняков, заводның генераль директоры Фәрит Миңнегулов алды. Это впервые в России. Россия һәм СНГ илләре арасында бу беренче шундый проектыбыз. Ул үзенең икътисади күрсәткечләре буенча бик нәтиҗәле. Әлеге проектны тормышка ашыруда катнашкан республиканың беренче президентына, Түбән Кама нефтехим җәмгыятенә, Рөстәм Нургалиевичка, барлык министрлыкларга рәхмәт. Первый заместитель генерального директора управляющей компании Таиф Сультеев Рустем Нургасимович. Шулай ук Россия дәрәҗәсендәге бүләккә Таиф идарәче компания җәмгыятенең директорлар совет рәисе Рөстәм Сультеев лаек. Ул югары нәтиҗәлелек һәм намуслы хезмәте өчен мактау ордены алды. Бүгенге тантанада күренекле иҗатчылар да катнаша. Татар телен һәм мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертүегез өчен сезгә зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бүген бүләкләнүчләр арасында иҗатчылар да күп иде. Артистлар, каләм ияләре, язучылар. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе журналисты Йылдыз Крепостина республикада беренчеләрдән булып Россиянең атказанган журналисты дигән мактаулы исемгә лаек булды. Атказанган терлекче исеменә Биектаудан Фирдәвис Кәрәфиева, атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә исә Мөслимнән Рафил Нуретдинов лаек булды. Дәүләт бүләкләре алдагы нәтиҗәле эшчәнлеккә илһам чыганагы ди залда утыручылар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.